Татарстан Милли китапханасында олуг китап күргәзмәсе ачылды. Анда халыкка уникаль Коръән китаплары тәкъдим ителде. Ул Идел буе булгарында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышлана. Үзенчәлекле күргәзмәне Ләлә Зәйнуллина күреп кайтты. Этот список Корана интересен тем, что он принадлежал небезызвестному в Казани Исмаилу доктору Усманову. Бу 17-нче гасырдан сакланып килгән Коръән. Кулъязма Госман империясында булдырылган. Шырпы тартмасы зурлыгындагы Коръән 1690 елда дөнья күргән. Ул махсус тартмада саклана. Татарстан Милли китапханасында мөселман дөньясында беренче 1804 елда Казанда басылган Коръәндә саклана. Ул 30 өлештән тора. Безнең рәссамыбыз һәм скульпторыбыз Бакый Урманчы милкендә булган һәм ул шушы Госманлы төрек телендә төзелгән тәфсиргә үзенең аңлатмаларын, кайбер аңлашылмаган сүзләрнең тәрҗемәләрен язган. Экспонатлар арасында Финляндия татары Хәсән Хәмидулла ярдәме белән басылган Коръән бар. Кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә Коръән коллекциясе 1996 елда оеша. Бүгенге көндә Милли китапханәдә Коръәннең гарәп, фарсы, башкорт, төрек һәм башка телләрдә 300дән артык төре бар. Госманлы Төркиясендә, анда Урта Азияда, Бухара әмирлекләрендә, Хақан, Хива әмирлекләрендә кулъязма китапны тудыру өчен махсус каллиграфлар мәктәпләре булган. Алар фақат шуның белән генә көн күреп үзенең тамагын туйдыра торган булсалар, безнең җирлектә андый мәктәпләр булмаган каллиграфлар. Безнең өчен барыбер иң кадерлесе менә булса безнеке. Чөнки аның менә башлангыч сүрәләре, Фатиха сүрәсе белән Бакара сүрәсенең бизәлешендә безгә татарлар өчен бик якын. Күргәзмә ачылышында Коръән бастыруның заманча алымнары да тәкъдим ителде. Bizim için en mühimi Kur'an'ın мәгънәсен тәрҗемә итү түгел, анда авыр катлаулы нашушы илаһи проблемаларга аңлатма бирү кирәк. Күргәзмәдә Коръән тәфсирләре һәм хәзерге заман рәссамнары эшләреннән торган хезмәтләр дә бар. Dünya күләм танылганда да безнең Казан басмасы. Ул бик күп тапкырлар басылган, төрле форматта басылган әйтик. Менә төрле җирләрдә сакланган. Бу безнең мирас. Бу мирас өчен без бүген көнгә белән генә түгел, киләчәккә, кыямәткә хәле бу сакланырга тиеш һәм халкыбызга, милләтебезгә файда китерә торганнан булып, шушы юлдан без барырга тиеш булабыз иншалла. Коръән коллекциясын җыю бүгенге көндә дә актив рәвештә дәвам итә. Олуг китап күргәзмәсе август азагына кадәр эшли. Ләлә Зәйнуллина, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.